Сәлам, мин Эльвира апа. Без бүген китап кыстыргычы ясыйбыз. Китап кыстыргычы гади генә түгел, читек формасында. Безгә кирәк булачак ак каты махсус рәсем дәресләре өчен кагаз, тыгызлыгын югарыракны алырга тырышыгыз. Су, гуаш, читекнең үрнәге, бизәү өчен контур, гади карандаш, пумала. Иң беренче эш итеп, кагазны урталай бөклибез. Учларын тәңгәл китереп, менә булай басабыз. Читекнең формасын төшергәндә игътибарлы булыгыз. Читекнең өске өлеше кагазның бүкләнгән урынына туры килергә тиеш. Менә булай. Читекне кискәндә бүкләнгән урынын кисмибез. Читекне Татар милли бизәкләре белән бизибез. Алар бик күп төрле була. Әйдәгез берничәсе белән танышып үтик. Дулкыннар, чәчәк, тамчы һәм төрле формада яфраклар. Шулай ук ләлә чәчәге дә бар. Читекнең үзен буйыбыз, моның өчен ачыграк төс сайлау кирәк. Мин ачык җирән төс чыгарам. Моның өчен ак, сары һәм әфлисун төсе өстим. Әзер, бизәкләргә күчәбез. Бизәкләрне төшергәндә су кулланмыйбыз. Читек әзер, бизәкнең кырыйларын контур белән йөртеп чыгабыз. Китап кыстыргычы әзер. Ул калынрак булсын өчен сез аны каты кагазга ябыштыра аласыз. Әлегә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.